Хәзер без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында драматург Мансур Гыйләҗевнең Казан егетләре дигән әсәре буенча куелган спектакльнең радио вариантын тәкъдим итәбез. Азат Хөсәенов музыкасы. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Фәрит Бикчәнтәй. Спектакльнең режиссеры Илдар Хайруллин. Рольләрне башкаралар: Альфред, Рамил Тухватулла, Алмаз, Айрат Арслан, Егет Фирдәүс, Раушан Шариф, Тукай, Илдус Габдрахман, Асия, Әнисә Сабир, Хәбибә, Лүтсия Хамид, Кыз Фирдәүс, Раушания Хафиз, Фәүзия, Фәридә Сафина, Мартыныч Мөбәрәк, Рәшид Шамкай, алып баручы Миләүшә Насыйбуллина. Магнитофон тасмасына 1999 елны язып алынган бу спектакль эфир өчен режиссер Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Гөлсинә Дәүләтшина, мөхәррир Рөстәм Акъегет тарафыннан әзерләнгән. Хәзер игътибарыгызга спектакльнең беренче өлешен тәкъдим итәбез. Болында шактый зур пешән кибәне. Арттарак тагын берничә кибән күренә. Пешән аралап, Альфред килеп чыга. Өр-яңа киемнәре пешән чүбенә буялып, бөгәрләнеп беткән. Ой, баш, үләм чатны бит баш. Кая килеп эләктем мин, Урман дисәң агачлар күренми, парк дисәм шушы әкәмәт сурайып утыра. Скерт малисим. Ой, баш, ой, чатны баш. Ой, кая минем Казаным, кая калды дусларым? Кибән эченнән Алмаз килеп чыга. Чүпләнеп беткән. Бер-берен күреп көлешә башлыйлар. Ой, Allah, кем бу? Алым. Килмә кешедән авызын ишегән. Көлсәң дә ярый синең ишедә. Син икәнсең, Алмаз, куркып киттем. Allah, Синме бу? Мин ярый исемемне хәтерләмим. Ой, баш. Ничек килеп эләктек без монда? Кая? Менә монда дим. Каясың без? Ой, бер нәрсә дә хәтерләмим. Альфред, җүннәрәк карале, минме бу? Син кем булса? Менә бу пиджак минекеме, юкмы? Юк, инде кая синеке булсын бу? Җүннәрәк кара, минеке ич инде. Синекеләр шагар шул бу. Ләкин аның кичә 2 җиңе бар. Бүген нишләп берәү генә калгансың? Allah, явыз эзеп алган минем җиңемне. Өр-яңа пиджак, румынский. Әни пенсия акчасын алган. Үтерәм дөресен әйт. Кем белән сугыштык, мин аларны үтерәм, суям. Булды, тукта, тимә әле, тимә. Allah, мала бар. Үләм матур гына кабул алмыйча уйлашыйк, әле матур гына. Нәрсә? Менә ишул. Икенче кулыңда нәрсә? Ахмак. Так. Тагы ике тәк булсын. Так. Кичә безгә дипломнар бирделәр, Туктале, Алмаз. Безгә кичә дипломнар бирделәр түгелме соң, Allah, сытасың бит үскә белмә. Ай, баш. Нәрсәләр иштек без, Альфред? Кемнәр белән сугыштык? Ой. Бер нәрсә дә хәтерләмим. Вале, тегендарак барып сөйләшәлә. Авызыңда тук мәшеләр төн үткәргән дип уйларсың. Матур гына кабулlanмыйча гына уйлашыйк. Allah, так, безгә кичә дипломнар бирделәр. Аннан соң
Аннан соң кеш ресторанда мәжіліс болды. Ну, сендегі хәтер малай 2 диплом берлік. Так, кеш ресторанда мәжіліс болды. Аннарсын. Қалғаны бір нәрсе де хәтерләмейм, малай. Ой, қайларда ердіксің біз. Нәрселер ішті, кімлер білән суғыштық. Нәрсе іздейсің анда? Біз өткен еллар сызылған карт іздейсің мәлі? Жоқла, жеңімні ізді. Әр яңа костюм. Табалмассың. Бек ярақ кеткенбіз біз сенің білән. Арал алмас. Қарайлы малай, мені бүгін түні бойы юлбарыслар, арысланлар, әлі нендей алабабыз крокодилар қуып келді. Әлі үнім болды, әлі түшім шында түні бойы қудылар. Кетші, шыннан да ме? Шына? Мұна меңнеден ақ шулай ұқпей. Мұна ұқшадан электрим дегенде ме? Ішқына бет малай. Кибән ішіннен қорқынған қияфәтті үсті башы әне тонақсыз болып өткен Фирдәус келіп шыға. Алмас! Фирдең іште мені шуғанда! Егетлер! Allah! Тиме! Ой, егетлер, бар екен көресілер. Білесіз бі? Нәрсе? Бүгін әйбет, түрлік түн бойына, әйбет мені әлләріндегі крокодилар, бегемотлар жапалап шықты. Күшке құтылдым хашараттардан. Кетші, шыннан да ме? Шыннан, әлі сені де ме? Менеден ақ шулай ұқпей. Мені де? Ой, жігіттер, бар екен көресілер. Ярар болды жігіттер. Ішелген, көп ішелген доңғыз болғанбыз. Қайтайық, ярай, сау болағыз. Қайтабыз, дұсқайым. Қоя. Үйге, сен өзіңе, ол өзіне. Мен жігіттер, общагыға кеттім. Кетті бұл, общагыға. Егіттер қоясың біз. Общагыда? Тоқталы бұл. Қойын, пешен кибен. Қора бұбетті ауыз еріне бегі шаға. Егіттер, қайтмейм. Бұл сахарадан кетмейм, мұнда қалам. Қаралы ақир. Сенің пиджиянға не болған сө? Нәрсе болған? Метім шаққаны бүгірленген азғына таушалған түгілме үтіклеп жегері керек ме? Ой, нәрсе болған бұл бежаққа шейнағандар, тұрағандар. Жігіттер, үргеуге пижак еді. Бұл мұ? Етедік шүгілдірме. Әні ауыл кебетіне 9 түшке қоз беріп алғары еп. Бірінші тапқырғырақ кедім шушы қашарат бі жігітлер. Қарай, кешенді. Бірінші тапқырды. Қайларда болық, не майтардық, соны қатырлесің мүсін yok Ой, ma? жігіттер, қойда болғаны босында да, мұнда неше келіп әккенімізді бірсін де қатырламын. Егітлер, әйттім бет, араққа түгіл, ағу өштік біз, ағу. Үряға, пижек. Қарайлы. Ой. Қарайлы Ферди. Андай мұндай теге салам көшісінде біздіңкер көрмедім бұтен, ә? Кім болсын онда? Әлі мен айтам. Сихірләп, курсыбыз білен таштадылар ма дейім, ә? Егітлер, әр хәлді ізләп қарарға керек. Бірәрсі адашып қалмасын тағын. Кеше институтта бір иір үйді кеш біз. Әйдәгіз, ізлеп қарайтар, әкіріңіне. Сақ болағыз. Ой, Жігіттер, пичек! Пичек кімдікі бұл? пижек. Давай, сиңа пижек. Жігіттер! Шурты, мен түкір керек. Жігіттер, пәтінке! Үлмәт барды. Киемнәр хуҗасы Тукай дигән егет килеп чыга. Хайырлы үтә. Хайырлы иртә деген бола хайштруш. Инде ятамын, штанына хәтле салған ятсас. Сәнлісіз. Қара, сенің телевизор қобызық ма, әлі радиода ярып тұрыр ма, ә? Аландырға. Қарайлы, біз кеше қайларда болдық. Нәрселер майтардық, соны хәтірлейсің ме сен yok ма? Хәтерлен неге хәтерләмәскә? Изгі жаннардан екесік туқайды силә, тезірек силә, қайларда болдық, силә. Менің жеңім қайда ей? Кеше күндізгі 12-де біз барымызда институтта жиылышта ашыраштық. Шунан? Анда бізге тантаналы шартларда дипломдар тапшырылды. Шунан башлады. Еңілік бізні декан құтлады. Аннары кафедра мүдирі. Аннары. Соңынан не болғаны силә, сен есірік баш. Алқаш!
Сыңнан Фирдәүстің апшағысына қонаққа кеттік. Анда ауылдан Самиғулла абзасы жиберген шибергіне бір шыша отырайды. Міне біз түгел, 3 литр банкы біләс самогон. Сен мен апшағына шейнеме. Міне менің костюмны кім тұрады? Міне шуны зиләзір. Тукай. Апшағынан соң топ-туры кафеға yol тұттық. Кафедан соң нәрсе болды? Кафедан соң таралдық та кешен ресторанда банкетті ашыраштық. Нишләдік енді біз анда яғни мәселен? Нишләдік, көңіл аштық, жырладық, бейдік. Іштік тәме? Іштік енді ішмешесің. Нәрселер іштік енді біз яғни мәселен? Үстелде нелер бар барысында ішіп бітірдік. Сен қатта шәшек вазысындағы суны да ішіп бітірдің міне. Әйтәм жерлі искелі. Тоқай келелі мында. Тоқай туыз. Біз кешек қойларда болдық, нем айтардық. Нешек міне шушында келбіліктік, шуны сейле сені сірік баш. Сен бұл пішен кивәнін айтасың ма? Шынлапта, нешек келбіліктіксің біз мұнда, ха? Қоясың біз жігіттер! Міне сен әме, манысыда бір нәрсе қатырләме. Жігіттер кімден инді фикірлер? Тез қозанға қойтырға, тігі яуызларыны табарға да измелерін изерге. Нинди яуызлар? 5 балта егетлерінің іші бұл, мен аларыны білем. Қойсың сені қозаны қоя? Әмет тау егетлері кетіріп ташлағаннар бізді мұнда. Машинаға тиегенлер де кетіріп аударғандар. Қозан. Қоя қорымақа ұрман мұнда, қозан. Кіребәлі ұрманларға мұнда. Егетлер, бұл салам арасында тағын бірерсі одашып қалмасын. Әйдәгіз ізлеп қорайық. Әйдәгіз жігіттер. Әйдәгіз. Егітлер, бір күнне шыша болсала салқын сыра жеп бересейді. Закускасына сыйыр ризығы да ярап тұрыр едесің ме? Ярар еді әлі. Қалды қазаны қалды, қызылары қалды, урам бақшалар. Юғалды юлар, суқымақлар, әтіп кетті ақшалар. Тиле башылар, селашадыр аналар. Ақымақ башылар, шулай келіп бабалар. Тиле башылар, селашадыр аналар. Ақымақ башылар, шулай келіп бабалар. Ұшып ердік оқығанда, қанатыларыны қағынып, қазір ұтырабыз міні, әнкейлеріні сағынып. Қалды қазаны, қалды қызлар, мәхәбәтлер үзілді. Bu bələdən yolsuzluqdan yılıb alır kim bezini. Qaldı qazanı, qaldı qızlar, məhəbbətlər ezildi. Bu bələdən yolsuzluqdan yılıb alır kim bezini. Kim, min bilmeyim, yigitlər kim? Мартин ішкірі. Oy, nətəmi, oy. Bu beleden minden başka kim yılıp alsın deysiz ne? Karalikiler bunda sil bas. Hazır sil kil. Нәрсе керек? Hazır sil ikiniz de kiliniz. Келдік, нәрсе шына. Чудо богатыри. Bir de barışılmağız yiğitler. Все будет хоккей. Bana bu tirelerden eğlenip kildim. Anda kanişne tege belekegine olturup kalgan anda. Tege nemeste yok anda. Nindi nemeste oltağın abzay? Nuşun direklemeste indi. Urus malayı da yarı. Türk malayı da yarı. Üzümüzden bankadağı Sabiğullah'sıyla mişet etmesini tanımam et. Iska sürme. Нинди ұрыс малайы, нинди түрік малайы, не селил егітлер, мужик. Сеңа нәрсе керек, ә? Жігіттер, меңа бір нәрсе де керек ми? Сіздің үшін бір шылам. Баш түзетірге керектір бит. Аны бит шешме суы білен гіне юғып болмай. Келелі мұнды. Алмаз! Алмаз ти. Әйе.
Қаян біле ол менің есімді? Бар достың yana бар келмеміз. Бар. Olmaz seni bilmezken ilişkinde kişe primaj bir gayet birleşlep oturduk. Koralı Alfred. Meni de bile. Koralı Firdevs Tukay. Bizni de bile. No, endi yigitlar ilişkinde sizni bilmezken kişe primaj bir gayet birleşlep tuğanlaşıp oturduk. Olmaz beni bile kuşaklar şırladı. Şırlayı bilmeymişmin. Bilasen, dik irkin iken tavuşun. Amına Alfred yatsız beni kuşaklap soğurup öptü. Ketindi. Tukay. Maymunlu mu? Firdevs kulakka şakırdı. Tukay, menge unutmam diyen bular. No, yigitler sizin bile bıt kapışırıp. Yigitler, bu bende bit barsın da bile. Dedi bit jigitler up dedi. Шушы маймылны үптің мі? Бар әлі, ол сенің қазір туғаның, ақирың. Бар әлі, матур етіп сөйлеш әлі, бар. Айтмаксың жигиттер, ал айтмак. Бар, сөйлеш. Бар туғаның біле сөйлеш, бар. Бар әлі, ақир. Тыңлаймыз. Біз қоя туғандаштықсың, а? Шымна да хатırlamайсың ма? Yok. Сен де хатırlamайсың ма? Siz de hatırlamışsınız mı? Yok. No yigitler unutulgansız. Kelgiz eliminde hazır söyleyeyim. Gel otururuz, eyvetlep otururuz. Yigitler, kişevit biz sizning bilen Zaparıkta tuğanlaştık. Şunda görüştük. Ketindi, tuğanlaştık. Nindi Zaparıktaga? Nindi Zaparıkta? Нинди запар қошан? Onda koysağızdır koravulşu bulup işleyken. Баштан шыққан жігіт. Yigitler, aşattım men sizle. Mana biz Zaparıkka kelip kirdiniz şov, yür kelip eymi. Kolunuzda bukşa. Bukşala şarap, şişalar şarap. Duruşlukka okşu, sile divana, sile. Şundan bilayda Firdevs'in butkısına kirdik de bik heybetlep, pireçlep otura başladık. Şul hatlik, mana köngüller küterildi. Mana ısturuşkısına sıymay başladı. Şundan sıkayma, Zaparık boyunca ekskursiyaga çıkıp gittik. Қая болса да шығып кетесің. Мажаралар тілей көңіл. Krokodilga selam beramiz. Krokodilga? Arslanға selam beramiz. Arslanға? Filni dövdіп көкке ширеміз. Шуннан нәрсе болды тезірек. Шулай. Дивана. Тоқта, кім диванадыр әлі мұнда? Шулай ері тұрғаштын әйме. Біз бұл бишараларны қызғана башладық. Мына сен ойлап қора әйме. Ғұмыр бойы шетлікті. Әйме. Ғұмыр бойы зинданда. Шуннан соң біз бұл бишараларны бірәм ирекке шығарып жібере башладық. Кетінді жоқлы сөйлеме. Баштайық қоянларны, анарысың көсілерні, анарысың бұрсықларны, анарысың тағын нәрселерді шығарып, нұмала қуаныш алып, қуш аяқлап секірәлі. Жыланлар шықты мысық, жыланлар? Террориум аларда шығып тайды. Қуш аяқлап секірәлі, көсілерін айтып. Шунан жүрей тұрғаш, фил шетлігіне келіп жетті. Әлді аны да ма? Аны да шығарып жіберді. Нешік шығарылдық фил зор иш, аны бит құлағы да мұны қатлы. Қапқасы да мұны қатлы бетінде нешекеті шықты да кетті. Әлмәлі шахар бұйыра кетіп барды. Olmaz, meni qaldı. Ашандаса ғана шығып бара, әлі де құлбыттан селкеп жүрей тұрғандыры. Ең қызықастығын на болды айтыр. Бүтілісін әйме, рәттен шығарып жібере башлады. Онда қуянлар, түлкілер, бүрелер, пумалалар, бүтілісі ирекке шығып тайдылар. Шуннан соң әйме, әлі міне әйме, Şundan sonra aymak konalı değil, böyle adam bilim tüslü pik motor kadar bir ayu var. Hıymalı eski mi? Hıymalı, mi bit ardı tulak tüzel. Hıymalı eski koysun kendin bileyim. Böyle almaz şunlarga büle gitti, irekne. Yani o senin içinin de yol kap kaldı. Souvenir ettim. Souvenir ettim. Zingen anlar da. Şundan sonra aymak. Anda bit milletteki 5 metrlik krokodil var. Firdevs şunlarga irik büle gitti. Açık kıyafetinden görünüp dura. Sen hele onlarga atlanıp da yere. Ay kızık molga. Köngüllü oldu. Köngüllü. Biz bana elbette
Тегіз көзіп тұрасың дейді, компанисты мужик мен дейді. Қараны бір соры бұл емәл өзігіне. Андай, уақлармай көстан, керек дейді. Шыннан, шул хәлі оқшаттым мен сізді. Сізді кемік білек, компания көргенім жоқ. Шундан соң мына исіңнен қазір әйме. Шунdan Арыстан шетлігіне барып жетті. Нәрсе, Африкадан қойтқан сарыялық бар. Шундан. Нұрмалай! Көрсетті ол бізге жәндеттер патшасы кім екенді. Көрсетті ол бізге Запарықта кім хужа екенді. Оғын амалай! Сопешет! Мына, мұнда нечек ачу қат сеткенді білмеймін. Қаралы. Абзый. Мындай манжаралар үшін меңа көп ма штраф төлетірлер екен, Нәрсе сен әзірек ашқандың мәлі? Жоқ, әлі пакаға. Өз ақылыңда ма? Сен мына шушы манжаралар үшін штраф білән күтілмақшы боласың да? Нәрсе бұла, нәрсе қорқытасың? Білесің мен сен анда қосанда қазырлатса? Бас бізің қосан қазір таяқтығы бұталаған қырмызға япты кеме? Сен нәрсе шушы? Шолай бір қотлы болырға ема? Жертіп аммайна! Әр бірігізге түрме! Әр бірігізге бәрәңгі қабылына пішірген баландашырға әзірләнеген! Шолай лайымды болырға ярымы, шолай бір қотлы болырға ярымы? Веккесіне саба бола немейді! Түрме, бейбі. Нинди түрме? Минем түрмеге барасым келмей. Шолай міне? Менемді. Барасың келмей міне? Бұттымы қақ мен міне шолда 4 ел еркелеп барып кірдім андаймы? Барасың келмесе менің біле барасың енді? Қоя барабыз. Шарап! Ізлерге шарап! Ол қойнала болса елтіп жеткірді әлі. Көп кішілі елтіп жеткірді шарап! Мына шулай! Яшлыки білі, яшлыки күлі, қортайырға иртәрәк, ашап, әшіп, ойнап көліп, көңіл ашарға керек. Бәхеттім, сен шарап, шатлығым, сен шарап, сен болғанда дүния тегізі, сен кеппәске туған деңгіз. Бәхеттім, сен шарап. Тұстағаннар толып тұрсын, саулық үшін көтәрек, қойғыны да, шатлықны да, шарап ішіп өткерек. Бақыттымыз сен шарап, шатлығымыз сен шарап, сені болғанда дүния тегізі, сен кекмәске туған деңгіз. Бақыттым сен шарап. Шатлығым сен шарап. Шулай, егітлер! Dünyada birgine mertebe yaşayımız. Rahatın görüp kalırga gerek. Қаралы ақир. Бір мәртебе сенің жеріңні жерлап арада болды. Түрме yoluna ilkte senin dostun şarap jigitler біздің өз жолымыз. Sıkmağımız. Yarar yigitler, мен сізді қыстамайым. Yarar, no. Ләкин қозанға қойтыр болмағыз. Har birigizге түрме, har birigizге рашатка. Мына сен бек айратлы көрінесің әйме? Сені мына Арыстан шетлігіне еуіп қоясақлар. Мына сен әйме? Мына сен көрінгеннен берлі бек шама көрінесің әйме? Сені мына Юлбары шетлігіне еуіп қоярлар. Мына сені Тұқай, бір мәлі тұтал енді. Тұқайды. Сені маймыл шетлігіне еуіп қоярлар. Мужик, Нәса? есіміңні нешік дейдің әлі сен? Мартиниш була мен егітлер, Мартиниш. Сен крашын мұны? Жоқ, крашын түгіл, өзіңіздің. Олай олға шығарған ұрысығыз болам. Мына сені, әйме, бамбук. Мына сені, әйме, сені сасы кізен шеттігіне еуіп қоярлар. Әгерде сыйсаң. Егітлер, мен кеттім. Мик, мына, кетіп барам. Аяқ астары мына. Кетесің ме, жоқ ма? Кетем, егітлер. Кете алмай, зат әлізін қаршына. Ярай, егітлер, сау болыңыз. Алма, зат әлізін. No. Постой, паровоза, не стучите колеса. Кондуктор нажми на тормоза. Меня засосало. Кетті барды. Тәрі. Юнсіз дейсің да юнсіз. Өзі мұнда бізні кетіріп адаштырды да, өзі тойды. Нешлейміз енді, егітлер? Егітлер,
Әллә мен әйтәм, Мартын ишеткән авылга кагылып карыйбызмы? Без бит саламлы туканнарга сыерлар түгел, ә? Татарстанда авыллар калды менә әле. Эзләргә кирәк. Эзләгән табар, ә? Эзләп карыйк, җегетләр. Егетләр, бәлки җир җиләге белән генә тамак ялгап чишмә суы белән генә сусынны кайтарабыз, ә? Менә шуның белән инде кайтарып нинде бә. Тукай, сүрләмә инде Тукай. Тукай башыңны татар авылынан сөрмәсләр әле. Курыкма инде син, ә? Егетләр, әйдәгез чынлап та бер барып карыйк әле. Татар авылы. Ни хәлләр бар икән анда? Үзем алып барам. Әйдәгез, җегетләр! Гармуннары телләре, кая барсак югалмабыз без Казан егетләре. Иннәрдә кулларда, илләр көтә икән безне юлларда. Иннәрдә кулларда, илләр көтә икән безне юлларда. Sanatmabız şəhərlərdə күз üstündə xoş idək, yıldız bulub balqırğa dib indi avulğa keldik. Pullarda inlərdə, saban toylarında, sərgə billərdə. Pullarda, saban toylarında, sərgə billərdə. Hoppa! Сибер кызлар кедегезме сез Казан батырларын, аралап алып китәрсез тик тапмас матурларын. Юллар табылган мая кабынган Казан батырларын, кызлар сагынган. Юллар табылган мая кабынган Казан батырларын, кызлар сагынган. Алга дипломны жүләрләр. Төнге авыл күренеше. Күктә ай йөзә. Бер йортның капка төбендәге эскәмиягә 4 кыз: Асия, Фәүзия, кыз Фирдәвес, Хәбибә тезелешеп утырганнар. Казаннарга барам әле, Казан юлы ямлыга. Авылыбызда 4 кыз калдык, ятим булып мәңгегә. Мин Хәбибә беренче, Фирдәвес икенче, Фәүзия өченче, Асия дүртенче. Актым мин сулар булып, тукталдым күлләр булып, күз алларымда торасың, чәчкәсез гөлләр булып. Мин Фирдәвес беренче, Хәбибә икенче, Фәүзия өченче, Асия дүртенче. Шәлләр урым, шуялыма күрә, капка түпләренә чыгып, бер яман сулар күрә. Мин Фәүзия беренче, Хәбибә икенче, Фирдәвес өченче, Асия дүртенче. Jim qara şəşlərimin sütəmür alma minidir. Qurğan alma ağaçlar köpük, jimiş bir alma minidir. Min Asiya birinci, Firdevs ikinci, Habibe üçüncü, Fevziye dördüncü.
Ярый, кызлар, бүгенгә җитеп торыр инде, таралышыйк. Иртүк торасы да бар. Фермадагы эшләр беткәч, печән күбәләргә төшәсен онытмагыз. Шак кына утырыйк инде. Тагын берне җырлыйк. Бер җыр исемә төште. Ургый сулар менә пароход идәненә, ышанмагыз егетләрнең ярасам дигәненә. Әйтсеннәр иде әле, булмаганны каян аласың? Тыларга шугышулар, авизарлая. Күңелләр иләсләнмәсен. Әбәттән соң утын ярырга барыбыз. Председатель машина бирмен дип әйтте, районга барып кирпеч алып кайтырбыз. Карма цехның түбәсеннән су үтә. Ябарбыз. Колхоз идарәсенең капкасының баганасы кыйгайган турыларбыз. Булды, җитте таралышык, күптән йокларга вакыт. Эй, Фирдәвес, утынны ярырбыз, багананы турыларбыз, сынатмабыз, печәнне күбәләрбез. Менә шундый матур айлы кичтә йоклап ятасы килмей. Ялгыз йоклап ятасы килми дигән. Фирдәвес. Утырык. Гапләшик. Күпсөт, чөпсөт. Утырык инде. Ярый инде, кызлар, азрак гапләшик инде. Председатель әйтә, быел Балтик буеннан бик күп яңа таналар кайтырга тиеш ди. Германиядан ди. Кушылган Германиядан ди. Имшәкләре менә булай ди. Сөтенең куелыгы чамасыз ди, кызлар. Мөгезләре шатлы-бутлы ди, менә тек. Карыйм мин сезгә, кызлар, тагын бер карап куям. Һаман шул сыерлар турында сөйләшәбез. Ятсак сыер, торсак сыер, дүрт имшәге мөгезе. Кайчанда булса, егетләр турында сөйләшербезме, без юкмы? Нәрсә? Егетләр турында дисеңме? Егет дигән хайванны күргәнең бармысың, хаштырыш? Бар. Үткән елны әнинең тешен алдырырга Казанга барган идек. Анда егетләр йөриләр. Матурлар, шибәрләр. Киң балаклы чалбарлар кигәннәр, картузлары кыңгыр. Эй, апайым! Анда Казанда 50 нәмәстәләр дә бардыр инде ул. Казанда бит ул, Казанда. Йөргәннәре егетләр түгел ди аның. Группировщиклар, мафиозниклар ди. Бер мәскен генә мафиозник кулга төшсен иде, юк бит, юк. Берәребезне озата барыр иде. Менә тирәк кызлар. Нәрсә турында сөйли бит, кызы, 25 яшын тулмаган килеш нәрсә турында сөйләп аташасың бит, ятсыз. Нишләп тулмасын, кызга 26 тула бит инде. Караны, кызы, хыялланып утырып иртәгә эшкә соңга калсаңмы, мин сине матырый. Кызлар, убышу ничек була икән ул? Син нәрсә, әллә кинода да күргәнең юкмы? Анда убышмыйлар ди. Иякны ияккә генә тирәп торалар ди. Шул бит инде, убышу. Шул бит инде. Фәүзия! Сине убышып караган диләр, дөресме? Китте ятсыз. Нәрсә сөйлисең син, кызлар алды? Ярар, кызлар бүгенгә җитеп торыр. Кызып китеп тагын әллә нәрсәләр турында сөйләшә башларбыз. Тагын бераз сөйләшик инде. Рәхәтләнеп сөйләшеп тә булмады. Ярар, кызлар, бүгенгә җитеп торсын, таралышык. Иртәгә сәгать 5-тә фермада булыгыз.
Кызлар өйләренә таралыша. Тәрәзәләрдә утлар сүнә. Караңгыдан егетләр килеп чыга. Килеп җиттек бугай авылга. Нәрсә? Чора инде. Егетләр әйдәгез ана дигәндә ут яна әйдә шул урамга барып карыйга. Шул урамга барабыз әйдә. Дөнья бетереп эзләгән авыл шушы инде, егетләр. Егетләр, кычкырышмыйча гына сөйләшегез. Безне монда авыл егетләре дөмбәсләп атмасыннар тагын. Әллә кирдеге пешәнгә генә кайтып алабызмы? Монда кирү юк. Болай да артыккан үтереп кышта. Егетләр, сез монда шым гына утырып торасыз, әйме? Мин хәзер берәрсенең ишеген кагып, салкын бәрәңге булса да алып чыгам. Бермәсә урлыйм инде, урлатмасалар талыйм. Кая киттек? Запартага батырлык өстенә тагын бер статья өстәсеннәрме? Әле мине башчысы килмәде булыйсыңмы? Без түзәбез бит әйт. Менә мин әйт, менә хәзер тегермән таш чакты бәлешне бер үзем урып бетерер идем. Егетләр, кычкырышмыйча гына сөйләшегез. Бетәбез бит. Егетләр, нәрсә? Кемдер килә? Беттек, әйдә качабыз егетләр. Тукай башын бераз шурлыйсын. Егетләр, карагыз, чынлап кемдер килә. Егетләр хәзер бездән Кулына чиләк тоткан Мартыныч килеп керә. Мартыныч бу. Егетләр, инде Мартыныч бу юкны сөйләмәгез, егетләр. Мин мөбарәк. Шушал мужигы мөбарәк булар. Мәбәррәк булгач, нигә син безгә пешәнлектә зоопарк турында әкият тугылап йөрдең, а? Айшан! Без төрмәдән куркып Казанга кайтмыйбыз. Юкны сөйләмәгез, егетләр. Картам мин сине акылга утыртам. Бу зоопаркта мәхлук юкмы? Булды. Аман дип җибәр, Алмаз. Бигрәк кырламырлы икәнсең, Мөбарәк Мартынович. Карагыз әле. Ана башта урыс хәзер мөселманга ургансың, башында түбәтәй. Мөбарәк. Сөйләшик бергәләп. Бу кадәр күп эчеп алмыйсың син ничек? Тихо, егетләр. Менә һәрбер җирдә яраклаша белергә кирәк. Хәтта менә шушында да. Менә бер җиңгәшәйнең өеннән әйме тәмне ис аңкый. Борынна кытаклый, тамакны кышып тора. Тоттым да шунда юл алдым. Менә хәзер данный момент миңа кунакка барасызмы? Өстәл әзер. Барамы сезгә? Әйе. Нәрсә? Безнең үз юлыбыз. Усыкмагыбыз. Безнең норма үтелгән. Ярар, егетләр. Алай булса, бармасагыз үзегез теләгегез. Бер менә секрет әйтимме, сер, ягъни мәсәлән. Секрет тагылар. Егетләр, әйдә. Монда гына сөйлә. Егетләр, менә бу авылда бары тик хатын-кызлар гына яши. Андый авылда буламы әле бу? Бәләкәй кызлар бар, зур кызлар бар, җиткән кызлар бар, апалар бар, әбиләр бар. Ләкин бер генә дә ират әсәре юк. Кая соң алар динозавр кебек кырылып беттеләр мәллә? Егетләр, алды ышанмагыз. Кирәгә кирәк бу. Сөйләсен. Кызлар турында сөйләсен. Әйдә, эскадрон, за мной. Раз, два. Егетләр, менә хәзер мин сезгә әйме гыйбрәт өчен бу авылны кичкенә генә тарихын сөйләйм. Әйдә, сөйлә. 50 ел элек, әйме, шушы авыл урынында әйме, спирт завод салганнар. 50 ел буена шушы завод дәүләтебезгә югары сыйфатлы спирт биреп яткан. 50 ел буена әйме, шушында эшләүче мужиклар, әйме, ирләр су урнына гына булса да спирт кына әчеп яткан. Киттең, әйдә сөйлә. Кайда калган мен? 50 ел элек менә шушы моны сөйлә. Как перестройка? Как Менә шул сүзне. Шаккаш, әйме. Бу спирт заводны япканнар. Сыер фирмасы ясап калдырганнар. Менә шуннан соң монда эшләгән спирт заводта эшләгән абзыйларның күбесе тегендә төшеп яткан. Кайберләре больниска кирип яткан. Исәнрәкләре Казанга тартылганнар. Менә мин сезгә дәшсезне дәшкән җиңгәшәйнең нигъмәтләре. Менә шулар шуннан. Күрдең? Бишара хатыннар.
Нишек иттереп ирләрсез яшиләр икән алар, Сәйне, җаен табалардыр инде. Әле, сен, абзый, әле син үзең бөтенләйгә бу авылда төпләнергә җыенасың инде. Нигә оҗмактан качарга? Мин егетләр сезгә дә шуны тәкъдим итәр идем. Казанда сезне нәрсә көтә? Казанда нәрсә көтә? Казанда һәрберегезгә нәрсәткә? Ә монда чиста су, монша, җиңгәшәйләр, чиста һава. Әллә соң егетләр, монда гына каласызмы? Калырмын мин сиңа. Сиңа ереп төрмә юлына бастым. Без Казан егетләре. Монда кулай эш юк безгә. Үгетләп юкны сукалап йөрмә, тәки пишурлыгына мен төшерм. Бартай моннан. Ишенә тип. Бигрәк сәйер кеше бу егетләр. Бишура. Егетләр, әйдәгез теге пешәнлеккә генә кайтып авабыз. Әйттеләрме сиңа? Егет җилән юк диделәр бит инде. Барбар куркыныч. Егетләр, әллә мен әйтәм, берәр толопакайның ишеген кагып карыйбыз мәллә? Иратсыз йортка төнлә. Кем сине кертер икән? Ашарга гына бирсеннәр шулай бит алмаз. Үзем кагам. Нигә син кагасың булмас? Ачуланма, сен сугыш чукмар, аңладыңмы? Сен әйди Фирдәүс авыл кабартмаса. Тукай куркак. Алайсыңмы? Мен бердән бер сезнең арада. Син мактанчык. Ярар, хәзер сезне бәхетле итәм. Монда көтегезем, хәзер бәхетле итәм. Егетләр читкәрәк китеп карап торалар. Альфред бер йортның капкасы янына килә. Эй, хуҗа! Бармы монда хуҗа? Кем бар анда? Алла. Миңа хуҗасы кирәге. Кем соң сен? Адашкан бер мусафир. Кем? Адашкан бер мусафир дим. Нәрсә кирәк? Бер төнгә генә кит әле. Нәрсә? Алла. Баба Яга! Ой, егетләр. Альфред, бәхет көтеп утырабыз. Егетләр, хәзер бәхетле иттерәм алар, хәзер бүтән йортка калып карынҗамы? Айда. Китте бу. Монда мисез? Монда кеше бармы? Фирдәүс синме? Яхшы, бу Фирдәүс түгел. Казанның шибәрен тынак җигете. Алла, өзекте кирәкме икәнмәгез? Җегетләр, йортта күрмичә саташа башлаганнар булар. Карагыз әле. Үзем сөйләшеп карыйм әле шулар белән. Инде кыяфәтеңне күргән хатыннарның йөрәге яралачак. Килә, Альфред, син беләсеңме? Ана теге яңа елдагы кебек тавышың үзгәртеп кара. Юк инде булмый бүген булмый җегетләр. Әйдә. Нинди настрой, менә настрой. Әйдә. Баба. Юк, Апа! Юк инде, алай түгел инде. Алай түгел, диш керек. Яра җегетләр, булды. Меццо сопрано. Яра. Күбрәк ашарга тора. Ярар, сорармын җегетләр. Ярар, барыгыз. Альфред, миңа бер кипкән бәрәңге җитәм менә булай дәме? Бәрәңге кипкән буламысың, җүләр? Кем бар анда? Апа! Бу мин иде әле, апа. Мин кечкенә генә бер кыз бала идем. Миңа 6 гына яшь әле. Мин адашып йөрдем дә сезнең авылыгызга килеп чыктым. Атна бу яшамаган, эчмәгән мин. Мине бер төнгә генә кертәле, Ой. Сулукай. Ни өчен алдашасыз? Сез бит кыз бала түгел. Түгел шул. Карале, мин курыкма, мин юлбасар түгел. Кем соң сез? Борчылма, бер нинди начарлык эшләмәм мин сезгә. Без кичи бетергән дипломны белгечләр идек без, беләсез? Казаннан без, Казан җегетләре. Казаннан? Нәрсә кирәк соң сезгә? Карале, бер төнгә кертәле безне бетеребезне. Юк, мин сезне кертә алмыйм. Нигә шулай? Кичә бер кешегә шакып карагыз. Юк. Кертегез. Ой, малай, менә сылукай. Янишек. Кертәләрме авыл кызлары? Казанның чибәр егете дигән була. Хач тырыш. Көлмәгез. Альфред, тәрәзәсенә таш тондырыймы? Җегетләр, хәерлегә булсын, кертмиләр икән, кертмәсеннәр. Пешән кибендә кыры, җылы, рәхәт нәрсә монда? Юк инде җегетләр. Инде бауга юлыкканбыз икән, һич булмаганда биришмәскә кирәк, җегетләр.
Дұрыс айтасың. Әйдәгіз, тәрәзелерін қырып шығарабыз, қапқаларын жиміріп шығарабыз. Алай болмай, жігіттер, білесің? Тыңдаңыздар, менің башыма бір фикір келді. Менің башыма? Менің башыма, қараңыздар, біз қазір қорғалар шекілі түрлі жаққа таралабыз дайым. Мына ертеге мына шу орында шырашабыз. Алмас, мына сен тегінде бар. Ана көресің, мұнда ерта өткөріне шында бар. Сен тегінде бар. Тоқай, сен мына ауыл тегінде бар. Бар жігіттер, таралдық та. Біз пішен кибәні янда шырашырбыз. Сөйлештік жігіттер. Барғыз жігіттер. Тоқай, не қалдың? Қорыққам. Қорықма, Тоқай. Бұл қазан түгіл, мұнда группировщиклар жоқ. Менің қазанға қайтасың келе? Түрмеге отырасың келме мен сен? Жоқ. Құры жылы рахат. Жоқ бұлғаш бар, ерте көш көрі. Бар. Кетелі мұндан, Альфред. Нәрсе? Арысландар кіші ашый ма? Арысландар кемірегіне? Тегім айтам, біз шығарған арыслан әбейімні ашамады екен әлі, Алла, Тоқай. Бара, келелім. Көресің өте йұртта ұт көріне. Міне барарсың да, құжалар білен сөйлешесің, олар сен ашатып, ішертіп, мұнша кіртіп, массажлар ясап, ұйқыға ятқызырлар. Аңладың ма сен? Бар енді, Тоқай. Тыш пастасы да берелер ме? Берешеклер, нәрсе тілейсің, шуны берешеклер, аңладың ма? Бар енді, бар, ей! Ай, Алла, Тоқай башы білен шөрлеген бұл, Кеттілер бұғай. Yok kız түгіл bu kәрәзлі бал. Әкият. Қазір меңа дипломада қазанында бір нәрсе керек ме? Тоқай, не қалдан? Онда қараңға. Шулай ма не? Мана бек яқты ма? Мұнда сен бар. Ай Алла, Тоқай. Яра енді Тоқай, Мә, ерлігіңді шертіп жүрме, шырпы қараңғы болса яндырасың, бар енді, бар. Міне рахмет, Альфред, мың рахмет. Шырпы білән яшарға бола. Міне рахмет, Альфред, бик зор рахмет, еме? Шырпы білән, міне деген иттірген. Бар енді, Тоқай, сен қарышын, бар енді. Ай Алла. Егітлер таралды, Аллаға тапшырдым. Сылуқай, аш тәрәзәңні, Сылуқай. Yıldızlar astırda yergen yuvarız. Oy kala sularız, şay kala sularız. Aysa yıldızlar astırda yergen yuvarız. Eşbişe Kerenip tuğar, kenersin sarığa yarısak, Kuz aldığına mini bulamam, Başının paraları, Tariken araları, Senin kebek olsa bulur, Sandığa şibalaları, Ay kala sularız, sularız, aysa yıldızlar astırda yergen yollarız, yergen yollarız. Ey Sılukay! Hey, yarışçı, sana bizden ne kirek? Menamanda sen kirek, Sılukay. Kiregime kirekken idin, yürmeminde ulap. Kişi korkutup, var koyup kazanına. Kora, ne seni de kazanға alıp gitmekçi bolam, Sılukay. Kazanның bütün yigitleri de şulay uyatsız mı? Kazanın en şiber, en tırnak yigiti yanında basıp durğanda nindi yigitler turunda süleşesin sen, Hazır o gitmesen, enkeylerini uyatam, kurşularını jiyam, ukanırsın teti yigit. Tağın bir jırla deyip artımdan kelesin, Sılukay. Uyatsızlıkның şiğine şıkkasın iken. Stop! Sılukay, қазір сен бик тиз киінесің де, ауыл башындағы ең дәу пішен кибәні яна келешексің, шетің ме? Күтме, келмейм. Келесің, Сылукай.
Zor pişen kiyben anladın mı? Келмейм. Ay kara Келмейм. Ай, күргізіңді боятсыз не? Шәһәр егіті дегәштә муйнына асылнырлар дип уйлыйм икән. Шырт тиле дивана. Көтеп торам дигән була. Эй, алдагандыр әле. Алдамаса. Сылукай дигәндә йыгылам дип торам. Нишләргә сыңа, нишләргә? Туктале, Хәбибәне уятыйм әле. Ул белер нишләргә. Хәбибә, Хәбибә дим, Хәбибә. Нәрсә? Чык әле, чык, сиңа сүзем бар. Ни булды инде? Кычкыргач куркып киттем, эшкә чыгарга вакыт мәллә. Эшкә чыгарга иртәрәк әле. Синең белән киңәшләшергә дип килдем. Я, ни бар? Авылыбызда Казан егетләре йөри. Ни сөйлисең син? Каян белдең? Берсе җаныкаем минем тәрәзасына килеп төрле җырлар җырлап урыныннан торгызды. Әллә нинди йогышсыз сүзләр сөйли башлады. Нинди йогышсыз сүзләр ул Асия? Миңа син кирәк дигән була. Казанга алып китәм ди. Шулай димени? Тагын ниләр дисең тагын? Болында иңдәү пишән кибәне янына кил, көтеп торам ди. Пишән кибәне? Урыны, акияттәге кебек бит бу, Ничек барыймсың мин анда, Хәбибә? Төн уртасында таныш түгел егет янына бараммысың, Аллам сакласын. Шулай инде, шулай. Китапта кушмый әнкәй дә рөхсәт итмәс. Әйдә бергә барабыз, бергә барсак куркыныч та түгел. Аңладым. Без анда икәү генә түгел, дүртәүләшеп барырбыз. Бар, син Игорь Фәүзиягә мин Фирдәүсне ятам. Бар. Бар, бик кирәк. Эй, Фирдәүсия! Фирдәүс, чык. Фирдәүс. Ай, Алла! Эш язгандыр инде. Нәрсә, кирпеч китерделәрме соң? Кирпеч кайгысы дияле монда. Кызлар, нәрсә булды? Ой, кызлар, бүген төнне белән төшемдә бер егет колагыма иелде дә нидер пышылды. Уяттың! Ой, кызлар, кая ул Казан җигетегез? Кайда? Шкырга кирәк аны. Сырай тибеп җирмәсен. Кызлар, нинди Казан егете? Әйтмә. Әйтәм. Бер Казан егете килеп мине кимсетергә маташты. Кайда ул? Болында иңдәү пишән кибәне янына кил, көтеп торам ди. Авылыбызда җигет җилән булса монда килеп ирәйп йөри алмас иде шукачык. Безне рәнҗетергә уйлый микән шукачык? Тапкан бит җигетсез авылны шукачык. Акылга утыртырга кирәк аны, кызлар. Арт сабагын укытырга, сырт сөяген сындырырга. Бәлки алай ук кирәкмидер, кызлар? Кирәк, кызлар. Егетләрне эшкерер өчен өс киемнәребезне алыштырырга кирәк. Егет булып, авылыбыз намусын саклап калырга җыенабыз икән. Ура! Егет булыйк. Бармы үзегез белән ират киемнәре? Бар. Юк. Бар бит инде, бар. Бар инде, бар. Ой, Алла. Кызлар! Өс киемнәребезне алмашабыз да Казан егетен дөмбәсләргә барабыз. Кыз булсам да чалбар киям, күрсен Казан егетен. Кыз булсам да картуз киям, күрсен Казан егетен. Санарбыз кабыргасын, чәчләреннән тартырбыз. Берәү түгел биш булсыннар, барбер җиңеп кайтырбыз. Берәү түгел биш булсыннар, барбер җиңеп кайтырбыз.
Alma bakşasına elidim almalı balasının. Bilmi kaldın, sizmi kaldın, külküge kalasının. Büyük dağının başlarında jirjilekleri gitken. Yartı dünde teres kattın, ukenirsin belirken. Yartı dünde teres kattın, ukenirsin belirken. Kızlar gözleşip çıkıp gidiyorlar. Siz Галиаскар Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театр артистлары башкаруында драматург Мансур Гыйләҗевнең Казан егетләре дигән әсәре буенча куелган спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше бүген 13:10 яңгыраячак. Казан сөйли. 13:10. Татарстан радио сүзенең тапшыруларын дәвам иттерә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Галиаскар Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театр артистлары башкаруында драматург Мансур Гыйләҗевнең Казан егетләре дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Азат Хөсәйнов музыкасы. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Фәрит Бекшәнтәй, спектакльнең режиссеры Илдар Хайруллин. Рольләрне башкаралар: Альфред, Рамил Төхвәтулла, Алмаз, Айрат Арыслан, Егет Фирдәвес, Раушан Шәриф, Тукай, Илдус Габдрахман, Асия, Әниса Сабир, Хәбибә, Лүтсия Хәмид, Кыз Фирдәвес, Раушания Хафиз, Фәүзия, Фәрида Сафина, Мартыныч Мөбәрәк, Рәшид Шамкай, алып баручы Миләүшә Насыйбуллина. Болындагы пешен кибәне янында туңган, калтыранган Тукай басып тора. Нишләргә соң хәзер? Кая барырга? Жүләр баш минеме? Институтта укыганда аузыма бер тамчара кыз алмадым. Ә монда акылыбызны җуйганбыз. Казанга кайтып кирергә ярамый. Гомерем шулай кыска булыр микәнни? Тукай шагыйрь 27 ел яшәсә дә тау кадәр эш башкарырга өлгергән. Ә мин 24-тә дә шарт тили икәнмен. И җылар инде әни, и каргар инде әби. Кемдер килә? Димәк, мине генә түгел, дусларын да кертмәгәннәр. Уй, явыз хатыннар. Асы яхшы булды әле, бергәләшеп йокларбыз, егетләр, дим монда, егетләр. Егетләр бу бит Тукай аны. Бу бит Тукай. Хәбибә килә. Нинди кызлар? Безнең авыл кызлары. Йодрыкларына караганда тимер тигән егетләр алар. Ярый киттем. Кая киттең? Кызларны эзләргә. Я каясың синең иптәш кызларың? Якын килмә. Ни кычкырасың? Син нигә безнең кызларны үртәп йөрисең, а? Үртәп? Минме? Син безнең Асияны рәнҗеткәнсең. Син Казан егете, без сине бик яхшы беләбез. Кайсы Асияны кайда рәнҗеттем инде мин? Син аны төн уртасында болынга пешән кибәне янына чакыргансың. Шул рәнҗетү түгелме? Асиягызны белмим дә, ишеткәнем дә юк. Беләсең, оятсыз хәйләкәрсең. Белмим. Син аны көтмисең. Юк, мин үз иптәшләремне монда көтеп утырам. Димәк, без сине тиктәткәдән бәсләгәнбез. Казан егетен акылга утыртабыз дип килсәк. Хәбибә
Көтмәгәндә фуражкасын салып ташлый. Чәчләре сүтелеп төшә. Син кыз икәнсең. Әтеге мине тукмаучылар да кызлармы? Алар да кызлар. Ой. Сиңа бик каты эләктемесең? Юкла, түзәрлек. Син өзең кем буласың соң? Мин Тукай. Тукай? Ничек инде Тукай? Шулай Тукай төсле Тукай, ничек инде Тукай? Тукай индеме? Беләсең, менә бер Тукай булган, әмма ул шагыйрь булган. Ә мин Тукай инженер, менә минем әни Тукай шагыйрь, юк. Мин сыер савучы. Минем исемем Хәбибә. Хабыба? Хәбибә. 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 Матур икән исемең Хәбибә. Хәбибә, нигә сезнең авылда хатын-кызлар гына яши? Нигә менә сезнең авылда? Иратларның башына спирт-завод җиткән. Армиядән кайткан егетләрне Казан кызлары чүпләп торган күрше авыл егетләр безгә килмәде. Без анда барырга куркабыз. Буталды инде башлар. Хәбибә, мине колхозга алмаслар микән? Бездә сыер савучылар җитми. Сынап карарга була. Бригадир белән сөйләшеп карарбыз. Кемдер килә? Безнең кызлар бугай. Сине качырырга кирәк, Тукай дип тормаслар, тотып кыйнарлар. Әйдә, качабыз. Әйдә, качабыз. Кая качабыз? Пишән кибәне. Әйдә, пишән кибәне. Ой, кызлар! Кирәген бирдек теге мәхлукның әйбите. Тәпәш белән кундырас калган, тәпәш белән. Кинчиләр үлсә җавап бирәсең бит. Кызлар, Хәбибәне югалттык бит. Хәбибә. Тукта. Син бит теге егетне озын буйлы, таза гәүдәле дигән идең. Бу бит прессованный. Кызлар, курыккан да прессланган. Ой, кызлар, кемдер бар, качыгыз, кызлар. Ой. Фәүзия, Асия, Фирдәвес. Нишә торасыз монда? Кеше дип торам, үзебезнең мөбарәк икән ишмә. Әстәгъфирулла тәүбә. Мөбарәк абый, сине бит Казанга киттем, мәңге кайтмыйм дип әйткәннәрең. Нишләп кайттың? Ашарыңа беттеме әллә Казанда? Синең анда эшең булмасын, сайыскан, кысылмаган җирең юк. Нишләп йөрисез төнлә белән? Кызлар, понимаешь, ирләрдән аермалы түгел. Менә җегетләр сагалыйдыр, күзеңә чалынмадылармы, Мөбарәк абый? Ниндирәк егетләрдер бит? Казанныкы. Шулаймыни? Менә дөрес эшлисез кызлар. Чөнки Казан егетләреннән дә итәгатьлерәк, тәмле теллерәк егетләр юк бу дөньяның йөзендә. Эй, мөбарәк түгәрәк. Без бит аларны дөмбәсләргә җыенып йөрибез. Bir de dürüst işlemişsiniz. Мин дә шулай дим. Bir de dürüst işlemişsiniz. Aşık şıray tahtaşay bilen karşılarına gerek Kozan yigitler. Мөбарәк түгәрәк. Giber. Сөйләнеп тормайлы монда ышкын. Giber. Кабыргаларны санап туктап җибәрмен. Ышкын диләр моннан бар. Йөрмәсен әле монда күзгә кадалган кылчык булып. Элеккеге спирт заводының склад хуҗасы менә шушы мужик иде. Бөтен авыл мужикларын бузып бетерде, карт алкаш. Хәбибә генә югалды. Хәбибә юк. Эзләргә кирәк Хәбибәне. Хәбибә! Булар сине дә эзли, Хәбибә. Эй, ярсыганнар. Беләсең нәрсә? Бар сихәр тиз генә. Йөгереп кызларны куалап тот та үзеңне монда пишәнлек икәнен әйт. Аннары минем янга кире йөгереп килерсең, яме? Ярый, Тукаем. Яра китеп әкрен генә төш, яме? Берәр җиреңне сындыра күрмә. Тукта, Хәбибә. Кемдер килә? Аны теге яктан кемдер килә? Килмен. Качабыз. Тукай белән Хәбибә тагын пусалар. Альфред керә. Кая китеп лакты бу кызыкай?
Ауыл қызы болса да бұрын шеген бола бит әлі қаштыруш. Алла берса, міне шушы пішенлікті, Алла тіресі, Алла берса. Тағым рас кетем де, тегі қызының үйіне барып, құтын олам Алла тіресі, Алла берса. Алмас, қалдырма мені қорқам, мен мұнда. Ауыл қызлары шундай боламын, язмағанны. Шанасың мұ, юқмы? Бірсі, менім іске шау қайнар су себеп жіберді. Әйтірсілі тауық пішіклеймін. Әйкіншісі сәна көтеріп шыққан, разбой сала. Алмас, білесің ме? Әбірсі менім іске сасыған, шіріп біткен шүпірек бәрді. Міне есі қаманда бітмеген әлі. Қазаннан қайтық дегеніне ишітуге мен қытыран алар малай. Шашқаннар Алмас. Ихал жігітлер, сізге бек көңілі көрем, О, Альфред! Альфред! Нәрсе, сен де сыйын ұрын тапмадың мені? Ярайын. Қаран, Алмас, қазанның ең шибәр егітінде кіртмегеш, бізге өтеленіп барып ермәске де керек болғанында. Ярайын, қара, тоқай сізіңді түгі мені? Йоқ. Ақай ал. Білмейм. Вот маштабай. Нәрсе? Жігітлер, өлсәм өлем. Бұтен шошы пішен кебенне кірмейм. Башыңна түшкеш башмақшы болырсың. Жігітлер, мен тағым бір мәртебе ауылға барып қарым, жеме? Бар. Аны Алмас кебек пішіккен тауық ясап жіберсіңдер. Жіберместен Алла берсе. Атин профессор, анем кандидат, өзім инженер Алла тірес алау. Әбаба, чабатачы. Шумны қабартма, еме? Ер кіші ғырур болырға тейш, аңлайсың ба? Ғырур. Бар, сен бізден елдан яздырдың. Иркші оварақы шәрге тейш, иркші авантюрист болырға тейш, тақылдап қыстап заппарыққа алып барды. Сенің арқада міне шушы күнге түштік біз. Ой Алла, ебегесі біз кетті енді сізге. Фирдәуіс, әйт әлі. Міне сен ауыл егіті бейді. Ауыл егіті. Ауыл қабартпасы. Тектар. Әйт әлі, міне бұл пішен кебенінде қышқы суықларда салқынырақ болар ма? Фәнни негізден келгенде тұтып қарайғалі. Алмас, салқынырақ болар, чөнки киібі бітмәген. Міне біз сені біле түзәбіз. Біз. Міне бұл профессор улы нешлер мекен. Едірек қошим бұлардан. Қөлілер. Үпкәлетті көркені. Ирақ кете Алмас. Ирақ кетті. Алмас, не кешіме суғасың, анда бет бош. Ошайсың келе ме? Келе. Мә, оша. Фәүзия белән кыз Фирдәүс керәләр. Фәүзия, малай, туқталы. Пішен кибенің қорығы керекті пішен кибенің. Ой, Фәузия. Ой, бұларның бірсі Асия яна келген яуыздыр деп ойлайм. Шол болырға тиеш. Қайсысы? Бұлар кім екен тағын? Білмейм, біз қағылған ауылда егет илен жоқ дегенлерге. Алмас, көрші ауыл егетлері келіп жеткен. Қаралы, менімше бұлар бізні тәппәлерге ойлайлар. Мен адашылай тыйла. Қазір өзім қазір. Сайлап тұрыр вақыттар, икісінде тоқмақлап жібәрәбіз мә. Әйді, Фәузия, біткен баш, біткен. Кыз Фирдәүс белән Фәүзия егетләргә ташлана. Ыгы-зыгыда кызларның кепкаларыша чәчләре сүтелә, серләре ачыла. Егетлер белән сугыша башладык. Кызлар куена кирип шундык сихер. Алмас, менә кара, минем дә егетем кызга әйләнде. Кызык. Карале. Эй, сез кем? Кайсы төркемнән? Сезгә ни кирәк, Карале. Авыл кызлары уятларын унутып, егетләргә бәйләнеп йөриләр. Biz Asyaga beylengensiz. Bizden zakon katı. Birbirimizni yaklamasak bizni kim yaklar? Nindi Asya ol? Bilmeymiz biz Asya'nı. Bilirge de tilemeyimiz. Siz banditlar. Avluramda jünlük şütüne jürmey. Ahtı yurtka
кертмейсез ич. Ашыйсыбыз килә. Ашка үләбез урамыгызда. Безнең авылда ирләр юк. Авылда ирдә без хатын-кызда үзебез. Күренә. Хатын-кызга бәбәй табыр өчен иратның кирәге юк дип язалар хәзер чит ил газетләрендә, Таймс газетасында. Озакламас, хатын-кызга бәбәй табыр өчен ирләрнең бөтенләй кирәге калмас дип язган Клинтон. Алмас. Мин үпкәләдем. Син сөйләшәле шулар белән. Кара әле. Вашингтон Пост газетасы нәрсә яза, а? Алмас, моны чексәң, әйбәт. Ой, балам бер. Сез безнең Асияга бәйләнгәнсез. Беләсезме ул безнең Асия кем? Кем? Орада иң чибәребез. Комсомол оешмасы секретаре. Бывший. Ә сез юк бар белән аның башын бутагансыз. Кибән янына свиданиягә чакыргансыз. Син чакырдыңмы мөртәт? Керәм мин авыл кабартмаларына. Әйе. Төкерә ушлай, лаш итеп. Син авыл кызының кай җирекем, әй син, әрәм тамак. Кем син ашатып киендерә? Беләсеңме ул безнең Асия кем? Асия ул безнең сыер савучы, комбайнчы, пешән чабучы, ташчы, балтастасы, итек басучы. Алмас, нишлисең? Коран тотасың, Алмас. Син юлыккан күркә. Оста бәләгән без буларны. Үзәкләренә үтмәгән. Эй, авыл кызларын күргән бар инде. Менә. Әнә безнең яндагы общаганы беләсең бит? Беләм. Син дә шунда яшисең. Үзем шунда яшим. Менә анда Мафтуха бар. Алмас, күпме әйтергә була сиңа? Мафтуха түгел, татарча Мәфтуха. Ничек? Мәфтуха. Мафтуха инде, Мафтуха. Менә шул Мафтуха артыннан ай ярым йөрдем. Үптергән була. Беләсеңме нишләп? Үбешә белмиләр икән алар авыл кызлары. Авыл кызлары үбешә белмиләр. Алла, нишли ул? Кем үбешә белмәй? Безме? Сез инде сез. Без булсак, үбешә дә, качыша да беләбез. Арттырма, Фәүзия, акылыңа кил. Үбешкәнебез дә, качышканыбыз да бар. Сөйләмә инде, юкны юк бит инде, юк. Әлегә без сезнең тәпәләшкәнне генә күрдек. Үбешә беләсең икән. Күрсәт. Избат ит. Кайсыгызга күрсәтим? Син нишлисең, ә? Нишлисең син, тиле бәрән ырлык ашадыңмы, әллә шыпша чактымы? Әйдә, китәбез, Фәүзия, әйдә. Юк, мин авыл кызларына якын килергә дә куркам. Менә бу җиңсез егетне үп. Әйе. Бәрмендә. Бөтенебезне адәм хурлыгына калдырасың бит инде, кит затсың. Ну нәрсә, осталыгыңны кайда күрсәтмәкче инде? Син мондамы әллә? Әйдә. Бер үбешер өчен әллә кая барып йөрисем юк. Кил менә монда бас. Ана аларда карап торсын. Торабыз. Авыл кызы киң кыз дип безнең данны хур итеп йөрмәссең. Сер тигеннәреңне. Хурлык, Килмим, кукам. Качасың. Жап, браво! Давай! Аягына качып кытылым икән, Ходаем, хурлык, үләм, билләһи, ыят. Әйдә, кайтабыз. Ашыкма, сабыр ит әле. Син бөтенләй гаҗәп икәнсең. Беләсеңме нәрсә? Әйтеп кара. Синең исемең ничек? Фәүзия. Мин Мафтуха дип торам. Әйдә, тагын кабатлыйбыз. Тик монда гына түгел, монда түгел. Үбешү шаһитләрне яратмый. Кая чакырасың син аны, туймас тамак? Кая чакырасың син мине? Анарга бер сүзем бар минем. Шуны әйтәм дә исән аман кулыңа кайтарып тапшырырмын. Юк, сүзең дә үзең дә кирәк түгел. Фәүзия,
барасың, қара боласың, кетме, Фәузия. Тоқта енді малай. Бұл сөзін айтып қарасын, маңдай азанды кірген жоқ еді. Алмас, қалдырма мені. Қара боласың бен, Фәузия, башың бітәбі, Фәузия. Фәузия белән Алмас кибән артына китеп югалалар. Кыз белән егет ике Фирдәүс кенә кала. Сіз неге бізге бәйлендіңіз, Бұрынғыдан келген ғадат. Күтуге ят үгіз кірсе, оны сүзіп қуалар. Соғышы қызларышы мені енді? Біздің ауылда ерлер жоқ. Ауыл намысын кім сақласын? Біздің ауыл сіләгәйлері сіздің кебек қозаңа кетіп, группировщикларға айланып біттілер. Қоян білесің. Бәлки біз сіздің ауылға яқшы ниет білән келгенбіздір. Күлдіріме. Қалған дей, Қозан егітінде яқшы ниет. Онысы да біріміз қалды. Инженер мен, әгер бек тілесәң, яңартамын тирә яғыңны. Суларғыз сатлы, хавағыз сат, көз қарашларыңда яғымлы. Кирәкми. Ферма клубларыбыз, урамнар утларыбыз, бик шибәр кызларыбыз. Безгә шулда бик җиткән, яңартмасаң да була. Кирәкми, яңалары кирәкми. Кирәкмәсә эләкми. Капкалар кыйшайган, кыймалар янтайган, ишекләр ябылмый, түбәләр кыйшайган. Яшь кенә, чакыр гына, яңартабыз һәммәсен. Юкка башың әйләнмәсен. Ферманың түшәме бар, клубның идәне бар. Өстән су тамып торса да малларның күшәре бар. Безгә шулда бик җиткән, яңартмасаң да була. Кирәкми, яңалары кирәкми. Барсызлар сез, канатсыз, шуңа күрә өметсез. Егетләр булмый кызсыз, кызлар булмый егетсез. Әгәр егетләр булса, һәммәсенә яныңа тулар яңа гаиләләр. Бәхет сагышны җиңәр. Ярар! Яхшы сайраштык. Нинди шәһәр егете хәзер авылда яши алсын инде ул? Шәһәр егете түгел мин. Матурым. Авыл егете. Син минем бу матур киемнәремә карап торма. Бир пинжакны. Шәһәр егете. Нәрсә? Исемең ничек соң синең авыл егете? Фирдәүс. Нәрсә? Ничек Фирдәүс? Ничек? Шулай Фирдәүс. Үзем Фирдәүс. Әтим Нурулла. Фамилиям Шакиров. Ничек инде ул алай? Минем исемем дә Фирдәүс бит. Туктале. Син Фирдәүс. Мин Фирдәүс. Тукта. Язмыш иш бу. Безне бит язмыш очраштырды. Менә сиңа. Мә. Карале син моны. Булса да булыр икән. Фирдәүс.
Yazmış bizni uçraştırdı, tanıştırdı, kavuşturdu. Baxtga bo'lsin firdavs, baxtga bo'lsin firdavs. İsimlerimiz var ekan. Firdevs'e. Bugünden bilasizmi? Firdevs'e bulasın. Firdevs'e? Ayy, familiyani kavuşturamiz. Shakirova bularsan. Shakirova? Ayy, o'shaymi? Firdevs'e Shakirova. Ayy, o'shaymi? Bilmayman. O'shaymi, aytsin, ayt. O'shaymi? Oy. Firdevs'e. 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 Oy. Oy. Ne ishlaysiz bunda, ha? Olmaz. Mana sendan boshqa turmush ko'ngilliroq bo'lib ketgan hali mana bunda. Illa butunay bunda qolirga niyatladingmi? Aniga qolmasqa? Aqlli kishi hozir ovulda qolamidi? Aha, qozonga qaytirga yaramay. Turma. Ovulimizda qizlar bitdi. Ya sholliga, ya qozonga ko'chindilar. Diplomlarni ishlatamiz. Oy, diplom. Sizning yuqori bilimli diplomida yarab qo'ying dol yigitlar. Fawziya, sen nechga o'ylaysan, ha? Biz 4 qiz, 4imizda bir tasliroq o'ylaymiz. Olmaz, bulay bulg'ash ish pesha. Oy, kostyumim. Ayda miskin qizlar yonina olib boram. Ayda. Bularning сөйләшүен кибән артында тыңлап торган Мөбарәк чыга. Булдыра егетләрең, кызларың да калышмый. Һәр берсенең туенда бер арайга халайтса. Git bundan makaka. Sen үзең какака. Ya Allah. Yok avul tuğul bu zapark. Billahi zapark. Barış. Siz yıklamışsınız hali yigitler? Yiqilar qochdi endi, Fyut. Ah Fyut, bular kimler? Ay Fawziya, Osiyoga beylangani topildi. Narsa? Axir. Qidab jiberamiz. Axir timasin ularga. Mana Alfred hozir men senga barsini anglatam. Mana biz bit olmaz bilan shu ovulda qolirga bo'ldik, bit. Mana shunda, mana shu pishan kibanni besh chiqaramiz shunda qishlaymiz. Aymi? Ayıp. Aha. Siz uylapmış, şınlapmış yigitler? O'ylab da, shinlab da. Aha. Siz ne bit sihirlegenler? Elle açlıktan şu yaşa başladınız mı? He? Ey Allah'ım. Bunda bir tundra direm yalnızsız mı? Halk topa sangra. Açtan ulan degene bir telimi pipirmesler mındılar. Allah billahi suşa kızlarga kızıkkan bulasız mı? Nerse? Nerse? Kazanda mındılar paçka apşakıda yatanlısın mı? There have been great changes in the life, surroundings and conditions of the human being during the present century. If your great-grandfather could spend a day or two in a world time... Men Yaponcha anglamayım. Ahmaq sen. Нәрсе bu hazır Kazanға qaytırga yaramı deyip bu tili kızlarga yabışıp yatayıq mı indi? Sen bizning avul kızların tili deb atadın mı? Jiber Habibe, jiber. Dışanda bir iki söz aytan minalarga. Tik tur uyatqa qoldirasan bitingda. Bu neydi kızı tağın? Nimdi kızı degan bulamidi. Sılukay. Siz mi ne bu? Endi Sılukay ol. Ha? Kim ol? Yok bulay gına. Keler mi? Gel mi da? Mana qaragız yigitlar. Tipikniy avul kızı. Qozonning eng shibar, eng tinoq yigiti. Ayy men ishroqli ravishda shu avulga kelib chiqa. Shu qizni uchrata. Yulduzlarni saniqdi, sıyırlarını anıtıptırdı. Bu ne işli? Ne işli bu? Bu şıpırtkına, şaykıcı yadı. Da! Kuruşuruna şu banditlar bilen kile. Bu külke tugul jigitler siz nerse? Bu bugünkü ol kızların gadeti, tüsü, şırayı, barını, irini. Ağzından şap. Jab ağzına vuruna bas. Aybat ettim jigitler. Aybat alaydı. Aybat. Nerse qorab turabız, eydan biram tuqmaqlab jiberamiz. Bir tepeleştik iş. Ne faydasını ko'rdingiz? Şoqdi silanding tinoq yigit. Endi mana bizni tinglab baq. Men sening demakir, yolg'iz niyat bilan chaqiruwni shundoq anglab oldim. Shtirlitz. Yolg'izim gina kelsam shundoq pishanlikka astray boshlar eding. A как же? Siz Qozon yigitlari bordik shuni gina. O'z rohatingizni bilasiz. Qozoningiz toshma qilayotgansiz. Qo'ya
Каян білесің? Қазан жігіттердің қолларын тұтып қараған бар мәлі? Гәҗитәләрдән беләм. Гәҗитәләр. Кешеләрдән ишетеп торам. Бәрәле, Сылукай, бездә гәҗитәләрне сыерлар гына укый шу. Син бәлки язада белә торгансыңдыр әле? Язабыз да. Сезнең кебек телне ватып җимереп түгел, үз телебездә саф татарча язабыз. Без үзебезнең туган телебезне үзебез белән алып килдек. Эй, Тукай! Син кайда? Шык монда, Тукай! Сиңа качып яту килешми, Тукай! Тукай! Мин монда, күктә! Кая бит? Авылларны Казанда еш күрәбез инде. Кибеттән кибеткә чабып, кара тиргә батып, дәү капчыкларга җин чүпчәр белән тутыралар. Булмаса ипи ап кайталар, ипи тау булмый. Битмәгә карыйсың. Анасың әтәлә, әзи чистага юлкасың монда. Кара хамам безне мыскыл итеп торасыңмы? Хәзер берне ямасам, фәлән номерлы таксиңне чистага эзләп чабасың бит. Куркытмагыз әле. Килгән юлыбыздан ничек булса да кайтырбыз әле. Кем бая калам дип такылдады, кем? Эй, Фәүзия, китсеннәр. Китә бирсеннәр. Казаннарында шуқынышып бетсеннәр. Алардан да марҗалары көтеп калган ди. Нигә әле без шуқынышып бетергә тиеш, Татарча белмисез, ауылдан көләсез. Сездә гырыф гадәтләр дә күптән беткән инде. Сездә җүнләп сабан туе да үткәрелми. Бездәме? Ничек инде үз? Менә шулай инде. Сездә сабан туе түгел, җемпәри туе үткәрелә. Сезнең инде сабан туегыз мәзәктер. Хатын-кызлар җыелалар да. Мыскыл итәр нәрсә хәчтер. Әйдәгез сабан туен уздырабыз. Кайсыгыз сабан туе батыры? Менә мин бит быелгы Казан сабан туе батыры. Икенче мәктәп балалар арасында. Менә мин былтыргы авыл сабан туе батыркысы, я? Сизелә. Чык каршыма. Алмаз белән Фәүзия уртага чыгалар. Алай булгач, үзем судия. Тукта, алайса мен үзем бәрәм булырмын, әмма. Кайсы җиреннән тоталар аны? Билдән. Ай, Алла, батыр. Ama Закир. Шилати. Кит әле бунан. Кит. Менә. Нишләттең җегетне? Үтердек. Ул бит атла буй ашамаган, ичмәгән. Нишләттең җегетне? Бәгазәр тояк салды. Дөрес түгел. Камыр батыр икән сезнең егетегез. Кәпрәенгән буласыз тагын. Кызлар, мәсьәлә ачыкланды. Булардан өмет юк икән. Әйдәгез иртәгә эшкә дә барасы бар. Әйдәгез, кызлар, киттек. Топ! Ай, Алла, тагын нәрсә кирәк инде сиңа? Сабан төне дәвам итәбез. Нәрсә? Әллә синең дә бил алышып карыйсың киләме? Шылсылыкай, кызлар белән бил алышмыйм. Менә мин Казанда чагында мәсәлән, дискотекадамы 4 сәгать бил алам рәттән. Ялтмыйча. Нәрсә соң ул дискоматека? Яракланма беләсең. Ана җәмәгать, сезнеңчә танчы-манчы була инде ул. 4 сәгать имеш. Безнең клубның идәне бар чагында без 4 сәгать кенә түгел, таңга шәй бии торган идек. Егетләрсезме? Булса иде, күнегелгән, өйрәнелгән булса. Бигрәк майсыз буткага күнеккәнсез кызлар. Әйдәгез кем чыга каршыма? Әйдәгез. Биебез. Я, әйдәгез. Мин чыгам, үзем. Ой, Асия. Әйдәле маэстро. Музыка. Альфред белән Асия бии башлыйлар. Егетләр кучабыгыз. Бимәс, Аллага шөкер. Аваскарлар түгәрәгә торган Аллага шөкер. Hayda Tinka, hayda. Hoppa, hoppa. Yigitlar sinabsiz, kuchabimiz. Hoppa. Allah, lanmadı bere. Ay, gibisin, ay. Yigitler, bitti başlanmadı ne? İyi bilmem ben. İyi de bilmem lanmadı, kimden olmaz.
Ахырда Альфред хәлсезләнеп авып төшә. Дөрес түгел. 4 көн буе ашамаган ул. 7 көн буе җыкы күрмәгән. Ай, кызлар! Карагыз әле буларга. Буларның берсе 4 көн ашамаган, икенчесе 5 көн тәгам капмаган. Ничегрәк итеп җан асрый икәнсең булар? Әллә Ходаем Казанда егетләрне ашатмыйча гына асрыйлар микән? Монда да әле бик атлыгып тормыйлар. Я ничексең, тәти егет? Күңелең түгәрәкләндеме инде, а? Мен шундый бәхетле. Исемеңне белсәм, бөтенләй бәхетле булам инде. Асия, мин тыйнак егет, Асия. Альфред Чингизович. Исемең дә үзең сыман кылтайган икән. Эй, әйтмә дә генә инде. Ярар, кызлар, безгә таралырга вакыт. Безне сәгать 5-тә фермада асыл сыерларыбыз көтеп тора. Хушыгыз, егетләр. Хәбибә генә югалды. Хәбибә. Кызлар китәләр. Нинди егетләрне сыерларга алыштырдылар. Мөбарәк керә. Планнарымны харап иттеләр. Альфред дәнсез. Нишләргә инде хәзер? Ярар, киттем кызлар артыннан. Булмады. Хәбибә белән Тукай кибән өстендә. Ой, Тукай! Мин дә кайтам кызлар белән. Минем дә кызлар белән кайтасым килә. Мин синең белән кайтам. Яктыруга килеп җитәрмен, Тукаем. Ярар, мин сине көтәрмен, Хәбибә. Мин килермен. Бик көтәрмен. Әкрен генә төш, яме берәр җирне сындыра күрмә. Бу инде маймыл тагын. Егетләр, карагыз әле. Тукай кая менеп кунаклаган. О, бана! Тукай. Теш, Тукай, теш. Без бит бергә килдек. Нишлисең, Тукай? Я ничексең? Тукай. Элгереп булдым, а? Телең шакшы синең алмас. Мин бит Тукай түгел. Егетләр, юкка талаштык бугай без бу кызлар белән, Ой, гүзәл кыз белән кавышкан идем. Талашмаска иде шул. Егетләр, әлләсен куып җитәбезме артларына, егетләр? Күзәттем мин сезне, егетләр. Тамчы кадәр дә акылыгыз юк икән сезнең. Шундый матур кызларга тап булган идек югыйсә. Саф, чиста, шибәр, әйреннәре. Балгына. Тукайның да теле ачылды. Институтта 5 ел буе укып, кызларга борылып та карамыйдыр. Ә хәзер иреннәре балгына диярлек дәрәҗәгә җитте. Егетләр, әйдәгез син кызларны куып җитәбезме, а? Егетләр, әйдәгез кызларны куалап җитәбез дә, аякларына тезләнеп гафу итәбез, а? Менә. Кайтмаслар, җегетләр бик горур булып күренәләр бит, Кайтмаслар, әйдәгез. Эх, егетләр, тагын шул колхозның нәсел үгезе кебек тузанлы печән сүзергә кала инде, ярый ки. Альфред. Кызлар шәби, Шәп. Малай, менә кырсакта ач бәндәләр утын кисә бит, Ярар, киттем мин. Ярар. Аккан суга торыр җегетләр юкларга. Нутука! Егетләр йокларга әзерләнә. Кайсы кибән өстенә, кайсы кибән төбенә, кайсы җиргә ава. Бераздан Мөбарәк күренә. Аның артыннан кулларына тиенчекләр тоткан кызлар күренә. Киемнәрен алыштырганнар, бизәнгәннәр. Менә егетләрне нинди көнгә калдырдыгыз?
Nelle indi miskilkeylerim, elle açtan ülgenler. Yok, silkineler. Min bit alarını sizning için mahsus Kazandan ayın sıvayın dirayın çıtırı alıp kaçtım. Mübarek abi, koysa yigit biz ketkenge nıgırak hafalandı. Bilmeyim. Yaptınız, silepşiniz. Sinesi Mübarek abi. Akumulatörüm oturdu, gittim. Mübarek abi. Oy kızlar ne işliğimiz Mübarek abi. Firdavs. Mübarek abicim. Olmaz. Dur. Aşarga alıp geldim. Aşarga mı, mine mi? Mine avul kaymağı, avul yiyeyim. Tukaydı kurmadınız. Fevziye, Tukaydı kurmadın mı? Git bundan, şıkım da var diyeceğim. Oy Fevziye. Tukay. Tırşlarıma kırdın valla Habibe. Tukay'ım iyisine aşarga alıp geldim. Mında. Firdavs. Uyan indi Firdavs. Tanıysın mı beni? Min bit bu Firdavs'a. Vay, önem mi bu tışım mı? Gel otur aşağı. Vay koranı, tışım mı? Aşkına başlayan isim bana koymak alıp kırgensin gayrı. Allah. Oy. Sen öyle bu Slokay. Ay Mişu. Bik şatman Slokay. Kazan kızları yigitleri yanına özleri kile mi? Kilgeliler. Benim de kazan kızına aşısım geldi. Ulay mı neyse. Aşısın kile mi? Bir aşısın kile bir. Alfred, süt şişesin mi, oğul sütü? Şem. Firdavs, kabartma aşıysın mı? Yok, rahmet. Qarali, peremeç aşıysın mı? Yok. Misal vermeyeyim de. Pışpışmakları yigitler, pışpışmakları sayılayım mı ha? Tukay, sen anda 4 pışmaklandın bu indi. Yigitler aytınız hele koysınız. Kızlar kireylenip kilseydi deyip üzgelendi. Min? Tınlap durdular. Tınlamadık indi. Tınlattırmadık. Allah saklayın diyeceğiz. Bildik indi sizin de. Ey kızlar nersesini sırıtıp tutabız. Mübarek abi aytdı şulğuna. O sizin sileşkeni tınlap durgan da bizning arttan kovup jitti. Mübarek. Mübarek abi. Bizim mübarek mi? Eniştem sizin mübarek misin hele ol? Sok nişigende bir kavga işim yürütürgen boşa işim bizim bilen. Bizning oğlunun mübarek abi. Yigitler, bu mübarek abisi nersadir hayrali sak bulurga kirek. Kızlar eydeniz hele. Mübarek abini şakırıyık hele. Bu Yarar. Bitirişmegiz gayip minde. Yigitlerini Kazandan min alıp kayttım. Nerse deyip alıp kayttın biziminde? Küngesiz mında mine yigitler birimizime billahil gazim. Şaş gülerge kişi yok. Yartısındır oturunda süzde yok indi. Kalığız birge Sovet simyaları bulup yaşarız birge. To'xta, anlamadım. Alaysa, degi Zaparkdagi voqealar yolg'onmi ne? Yo'q endi. To'xta, turmay, yo'qmi bizga? Yo'q. Men deganda birozgina sizga nega yuqori soldim da oraqingizga boraqingizda tegaravingizda ketdingiz. Amin so'qsam qadirdiga. Oshqima. Yarar. Yigitlar, demak, Qozonga qaytirib ayarlaymizga. Qozonga qaytamiz. Biz Qozonga qaytamiz. Oshqimazali yigitlar. Hazırgısı minuttan benim ismim İskişef Firdavs bulacak. Firdavs'a. Habibe! Uşığız yigitler, isen sağ Qozonga qaytib jittiniz. Ashinka, Asiya hozir men tezgina Qozonga qaytib anilarimni tinchlantiram da mangu sening yoningga Ashinka. Axir, men Alfreddan qolmayman. Yo'q. Firdavs. Senga Firdavs'a ismi kelishadakcha. Ayda, birgalab yashaylik. Biz bundan tushmaymiz. Diriz ishlisiz yigitlar. Tor avluna da yam kirsilali bir. Thank you.
Сез Галиаскар Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театр артистлары башкаруында драматург Мансур Гыйләҗевнең Казан егетләре дигән әсәре буенча куелган спектакльнең радио вариантын тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Альфред, Рамил Төхвәтулла, Алмаз, Айрат Арслан, Егет Фирдәвес, Раушан Шәриф, Тукай, Илдус Габдрахман, Асия, Әнисә Сабир, Хәбибә, Лүтсия Хәмид, Кыз Фирдәвес, Раушания Хафиз, Фәүзия, Фәрида Сафина, Мартыныч Мөбәрәк, Рәшид Шамкай. Алып барды Миләүшә Насибуллина. Магнитофон тасмасына 1999 елны язып алынган бу спектакль эфир өчен режиссер Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Гөлсинә Дәүләтшина, мөхәррир Рөстәм Акъегет тарафыннан әзерләнгән. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.